160 меңлек грант. Бу акчага Матвеевка районының Искешир авылында хәтер сквері булдырылачак. Әлеге грант Мәскәүдә Бердәм Россия үткәргән проектлар конкурсы нәтиҗәсе. Ул Оренбург өлкәсеннән җиңү яулаган 2 грантның берсе. Зур батырларны биргән кечкенә Искешир авылының хәтер скверында тагын ниләр булачагын Фирүзә Әбсәләмова белеште. Дизайн проект 2018 елда әзер булса да, җиңү хәбәрен күптән түгел генә алдылар. Хәтер аллеясы авылның уртасында, мәдәният йорты янында планлаштырыла. Бу проектның шишмә башында Искешир авылы хакимияте башлыгы Венер Валиев тора. Ана менә монда куябыз инде. Тружником тыл иделәр, тылдашларга памятник куябыз. И менә моннан пешеходный дорожка дигән юл ясап, менә монда скамейкалар куеп, освещениелар дип, ниләр куеп, шушында халыкка ялтырга урын әзерләр бирде. Туган якларны шәхесләр данлый дип, җирле халык аллеяны булдыруга берничә ел элек үк алына. Эшне авылга нигез салучы Әшир исемле кешегә хәтер ташы куюдан башлыйлар. Искешир авылы иң элек Советлар Союзы герое Әкрәм Шамкаевны биргән авыл. Биредәге мәктәп тә аның исемен йөртә. 1943 елны Днепрны кичү барышында кылган батырлыклары өчен Советлар Союзы герое исеме 9 кешегә бирелә. Әкрәм Шамкаев шуларның берсе. 2 орден Красной Звезды имит итәләр районда, икесе дә безнең Әширдән. Районда бүтән орден Красной Звезды имит иткән безнең срочниклар дигән инде солдатлар юк. Безнең авылның халкы элек-электән бик, шая дип әйтәләр татарда. Халык, батыр халык инде, эшчән халык. Исәннәргә һәм вакытсыз безнең арадан китүчеләргә истәлек ташы. Бу саладан кайнар нокталарда 25 кеше катнаша. Шуларның 24-е исән имин кайта. Авылдашларның күпчелеге Афган белән Чечняда була. Исән кайтып та төзәлеп бетмәгән яралардан бакыйлыкка күчүче Кызыл Йылдыз ордены белән бүләкләнгән Фәрит Кәримов. Бу парк әтием турында да яхшы хәтирә булыр иде ди батырның кызы. Минем әти Афганда хезмәт иткән. Аның бар орден Красной Звезды. 23 яшьтә инвалид первой группы булып кайткан. Аның аягына 8 осколка кергән. Балаларына мин генә. 2012 елда 21 февральдә әти üzülде инде. Сугышчан дуслары турында истәлекләр онытылмаслык. Кабулда пересельный пунктта бер-беребезне таныдык. Напротив торадыр бүтән стройда. Шуннан соң кочаклашып алдык бер-беребезне. Бергә пересельный пунктта 2 көн булдык заның белән. Ну хезмәт итәргә покупательләр алып китте бүтән ергә. Аны алдылар Асыдабадка, мине Кандагарга алып киттеләр. Шуннан соң инде хезмәт иткәндә 1 елдан соң 87 елны булды, по-моему, мин хат алдым, что Фәрит тяжело ранен булган, госпитальгә эләккән. Киләсе елда бу хәтер паркында яңа агачлар утыртып, һәйкәлләр куеп эшне дәвам итәчәкләр. Әлбәттә, әлеге дизайн проектны ахырына кадәр җиткерү өчен бу сумма гына җитеп бетмәс. Зур программаларда катнашу өчен авылда 1000 кеше яшәүдә кирәк. Ә бит проектта әле тыл һәм сугыш ветераннарына да һәйкәл каралган. Шулай да авылдашларда, якташлардан да ярдәм булыр дигән өмет бар. Чөнки Матвеевка районында герой якташларына мемориаль такта куючылар, мәктәпкә аның исемен бирүчеләрдә иске Әширләр беренче булды. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Әбсәләмова, Татарлар.